Әлхәмдүлилләһи раббил әләмин, вассалату вассаламу аля абдихи ва расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи ва табиихим әҗмәин. Әйтеп киткәнебезчә, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям Таиф шәһәреннән кайткач, аерым-аерым кешеләр яңа кабиләләрдән дип әйтик, ислам динен кабул итә башладылар. Һәм 11 пәйгамбәрлек елында Расуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям очраша Ясриб шәһәреннән килгән яшьләр белән. Һәм анда алты Хазраҗ кабиләсеннән булган яшьләр була. Расуллаһ саллаллаһу алейһи вәсәлләм алар белән сөйләшә һәм э, ислам динен э, аларга тәкъдим итә. Һәм тегеләре Хазраҗ кабиләсе әйтеп китүенчә Ясрибтә яшәгән була бит инде. Ул гарәп кабиләсе була. Алар белән янәшә яшәгән була Әүс кабиләсе һәм Хазраҗ белән Әүс кабиләсе арасында һәрдаим сугышлар булып тора. Һәм бу сугышлар аларны шул хәтле талчыктырып бетергән була. Һәм шул ук Ясриб шәһәрендә яһүдиләр яши торган була. Яһүдиләр белән хазраҗлар алар инде аларның килешү булган була һәм Алланың рәхмәте белән алар пәйгамбәр турында ишеткән булалар. Яһүдләр еш кына куркыта торган булалар. Менә килеп җитте ул вакыт, пәйгамбәр чыгу вакыты ди, без аның белән берләшербез ди һәм сезне юкка чыгарып бетерербез ди. Һәрдаим менә шушындый инде э, алар э, куркытып тора торган булалар. Һәм Хазраҗ кабиләсе яшьләре Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмне ишеткәч, аны Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм аларга үзен э, инде кем икәнлеген аңлаткач, алар әйтәләр, безгә ди, яһүдләрне узырга кирәк ди. Һәм инде Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вәсәлләм аларга ислам дине турында сөйли һәм алар ислам динен кабул итә дип әйтәләр. Аннан соң тагын бер әйберне әйтеп китерергә кирәк, шушы вакытта булган Расуллаһ саллаллаһу алейһи вәсәлләм э, үзенең иң якын дусты Әбу Бәкр радияллаһу анһуның кызы белән, ягъни Гайшә анабыз радияллаһу анха белән никах килешүе төзи. Һәм башта алар ирле хатынлы булып яшәмиләр, э, берничә ел үткәч, 3 ел, 4 ел дип тә әйтәләр, шуннан соң гына инде ирле хатынлы булып яши башлыйлар. Аннан соң тагын бер зур вакыйга була. Э, бу вакыйганың кайчан булганлыгы турында галимнәр төрле фикергә керәләр. Ул пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә пәйгамбәрлек вазифасы йөкләнгәч дип әйтүчеләр дә бар. Э, Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вәсәлләм бер 5 ел үткәч дип тә әйтәләр пәйгамбәр булып. Ләкин инде э, тарихка карасаң дип әйтәләр кайберәүләре, аның вакыты шушы э, Мәккә чоры дәгъватының ахырынарак туры килә дип әйтәләр. Бу вакыйга зур бер вакыйга һәм ул мугҗиза була. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләмне Раббыбыз Аллаһ Тәгалә Мәккә шәһәреннән Бәйтүл Мәкъдискә, ягъни Иерусалимга күчерә. Монда Расуллаһ саллаллаһу алейхи ва сәлләм инде бурак дигән хайванга утырып э, күчә дип әйтәләр һәм бу вакыйга монысы Исра дип атала. Анда Иерусалимда Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм шушы мәчет урынында башка пәйгамбәрләргә имам булып намаз укыта. Соңыннан Җәбраил алейһиссәлам белән алар күкләргә менә башлыйлар. Бөтен җиде кат күктә дә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм була һәм аның һәрберсендә пәйгамбәрләрне күрә. Адәм алейһиссәламны да күрә, э, Гайса алейһиссәламны да, Яхья алейһиссәламны да күрә, Муса алейһиссәламны да, Идрисне дә күрә, э, Ибраһим алейһиссәламны да күрә. Һәрберсен күрә һәм һәрберсе пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә сәлам бирәләр һәм инде аның пәйгамбәрлеген таныйлар. Соңыннан әйтелә, Җәбраил алейһиссәлам туктап калды ди, аңа э, инде алга таба барырга рөхсәт ителмәде ди. Һәм инде пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм инде Аллаһ Тәгалә белән сөйләшә дип әйтәләр. Расуллаһ саллаллаһу алейһи вәсәлләм Аллаһ Раббыбызны күргәнме, күрмәгәнме дигән э, сорауга бер генә сәхабәнең дә күргән дигән җавабы юк дип әйтәләр гыйлем әһелләре. Ләкин инде ул э, Җәбраил алейһиссәламне күргән. Монда Нәҗм сүрәсендә әйтелә бит инде, э, анда инде Җәбраил алейһиссәлам турында сүз бара ди. Җәбраил алейһиссәламне пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм ике тапкыр үзенең рәвешендә, үзенең кыяфәтендә күрә ди. Һәм берсе шуның Мигъраҗ вакыйгасында була ди. Һәм Аллаһ Тәгалә, Аллаһ Раббыбыз пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләмгә 50 вакыт намаз укуны йөкләде ди. Һәм 6 кат күктә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи вәсәлләм Муса алейхиссәлам белән күрешә һәм Муса алейхиссәлам инде сорый: Аллаһ Раббыбыз сиңа нәрсә йөкләде ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, 50 вакыт намаз укырга ди. Һәм Муса алейһиссәлам әйтә, киңәш итеп, синең өммәтең аны күтәрә, күтәрә алмыйчак ди. Аллаһ Тәгаләдән киметүне сора ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм Җәбраил алейһиссәламгә карый ди һәм э, Җәбраил алейһиссәлам инде ишарә ясый, әгәр дә теләсәң ди. Һәм инде Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә барып, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм шушыны киметүне э, киметү турында сорый һәм инде 10 вакыт намаз киметелде дип әйтәләр. Һәм янәдән Муса алейһиссәлам белән күрешкәч, Муса алейһиссәлам юк ди, өммәтен күтәрелә алмыйчак ди. Күтәрә алмыйчак. Һәм инде э, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм киметүне сорады, хәтта инде биш вакыт намаз кылганчы ди. Ягъни берничә тапкыр сорый. Муса алейһиссәлам әйтә, юк ди, күтәрелә алмыйчак ди. Һәм инде э, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, мин инде ди Раббымнан оялам ди, киметүне ди. Һәм инде Шушыннан соң игълан ителде дия, Аллаһ Тәгалә сезгә аны инде җиңеләйтер ди. Чынлап та менә бу э, гыйлем әһелләре әйтәләр, мөселман кешенең ди биш вакыт намазы ди, ул миграҗ кебек ди. Ягъни миграҗда пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм инде сөйләште дип әйтәләр бит инде Раббыбыз Аллаһ Тәгалә белән. Һәм мөселман да һәрбер намазда үзенең Раббысы белән диалог төзи. Ягъни алар Раббысы белән кол арасында сөйләм бара, әңгәмә бара. Һәм шушындый зур вакыйгалар була. Һәм монда Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм тагын берничә Аллаһ Тәгаләнең аятын, Аллаһ Тәгаләнең инде күрсәткән әйберләрен күрә. Монда әйтергә кирәк, рибачыларны күрә. Аларның Риба, рибачы кем инде ул? Кешегә бурычка акча бирә һәм инде аны арттырып ала. Менә шуларның ди эшләре шул хәтле зур була, аларны инде ул селкетә дә алмыйлар ди. Һәм э, Фиргаунның иптәшләре, аның аңа инде ышанган һәм аңа ияргән кешеләр ди, шушының рибачыларның эшләреннән таптап үтеп китәләр ди. Аннан соң зиначыларны күрсәтәләр, э, аларга нәрсә әзерләнгәнен. Шулай ук инде пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вәсәлләмгә күрсәтелә ятим малы ашаучылар. Алар инде шушындый зур иренле ди һәм э, аларның иреннәре дөя иренә ошаган ди. Һәм аларның авызларына утлы күмер ыргыталар ди. Расуллаһ саллаллаһу алейхи вәсәлләмгә башка мисаллар да күрсәтелде, башка газаплар. Бәйтүл Мәгъмурны күрде. Шушы йортта э, җәннәттә булган гыйбадәт кылу йортын, ул йортка әйтеп китүгә киткәнебезчә, һәр көнне 70 мең фәрештә кереп гыйбадәт кыла һәм аларның инде чираты кыямәт көненә кадәр килеп җитми. Һәм э, Аллаһ Раббыбыз Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә дүрт елга күрсәтте ди. Икесе аның инде җәннәттәге елга, икесе Нил һәм Ефрат елгасы дип әйтәләр. Һәм ләкин моны аңларга кирәкми. Нил һәм Ефрат елгалары алар инде башлангычын җәннәттә алалар дип аңларга кирәкми. Моны инде аңлаталар галимнәр. Киләчәктә пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вәсәлләмнең дәгъвате шушы елгалар тирәсендә яшәүчеләргә дә килеп ирешәчәк һәм алар буыннан буынга шушы динне инде тапшырып барачаклар дип. Һәм бүгенге көндә дә шулай икәнлеген без күрәбез. Менә шушындый аңлатма бирелгән. Шулай ук пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вәсәлләм Мәккә караванын күрә. Аларның барып кайтканнарын, анда кайсы дөя адашканын, кайсы алда барганын бөтенесе күрә һәм инде икенче көнне пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм Мәккәдә торып чыгып кешеләргә шушы әйберне игълан иткәч, могҗизаны, бөтенесе көлә башлыйлар. Бердән бер кеше Әбу Бәкр ас-Сиддикка бөтен кеше карыйлар. Аннан сорыйлар, син нәрсә уйлыйсың соң моның турында дигәч, ул әйтә, Мөхәммәд әйтсә, ди, хак ди. Шушы вакыттан башлап, Әбу Бәкр радиаллаһу анхуга пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әс-Сиддик дип әйтте. Һәм э, Расуллаһ саллаллаһу алейһи вәсәлләм шушы караван турында да сөйләп бирде. Анда э, булган, э, ягъни Иерусалим, Бейтул Мәкъдистәге йортларны, бөтен әйберләрне тасвирлап бирде. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм Бөтенесе дә нәкъ шулай икәнлеген беләләр иде мөшрикләр, ләкин инде бу аларда бары тик адашуны, адашуны гына арттырды дип әйтә. Шуңа күрә без инде беләбез, аңлыйбыз, Аллаһ Тәгалә кемне теләсә, туры юлга күндерә, хәтта кайбер кешегә могҗиза да кирәкми. Ул башка әйберләргә, Аллаһ Тәгаләнең халыкларына карап кына да иман китерергә мөмкин. Раббыбыз Аллаһ Тәгалә һәр барчаларыбызны иманнарыбызны нык кылсын, ике дөнья бәхетләренә ирештерсен.